Э, кадерле дуслар, безнең TMTV премиясенә чираттагы номинациядә, чираттагы конкурста җиңеп, э, бүләк алган, билет алган катнашучыбыз бар. Э, исәннәрмесез? Кайсы яклардан килдегез һәм сез безнең нинди конкурста җиңдегез? Мин Башкортстаннан килдем. И видео язма җибәреп билет оттым. Менә ничегрәк яздыгыз әлеге видеоязманы? Ни өчен менә видеоязма язу теләге сез яздыру теләге сездә туды? Ну, мин TMTV каналын э, яратып карыйм гел. Шуннан э, андый-мондый ни сәбәп буенча күрә алмый калсам э, тапшыруларны TMTV каналының ВКонтакте сайтындагы официаль төркеменә кереп карыйм. Шунда бу конкурсны күрдем. Шуннан балаларга катнашыгыз дигән идем. Алар инде шаярту формасында ник үзең катнашмыйсың диләр. Шул үзләре яздырдылар, үзләре төшерделәр, үзләре җыйдылар, җибәрделәр Аллага тапшырып. Ну, җиңдем инде. Менә көткән идегезме соң шушындый меңнәгән кеше арасында сез җиңүче булырсыз? Юк. Ну, иң, наверное, минем инде өйдә шул туры трансляциядән генә карап утырыр идем инде. Ә җиңгәч бит инде килми калып булмый, килдем. Менә Башкортстаннан арлы килгәнсез һәм гомумән менә ничегрәк э, әлеге чара, әлеге премия, әлеге конкурс сезнең өчен? Бу бу бәйрәм шул хәтле матур. Шуны әйтәсем килә, безнең видеоязмага шундый зур бәя куйганга, шушы э, тамашага э, килеп күргәнгә, мөмкинчелек биргәнгә ТМТВ каналына, оештыручыларына зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Алдагы елларда да инде килеп, менә гаиләгез белән э, шушы чараны карау э, теләге уяндымы? Ой, уянды. Барысын да килеп күрсәтәсем килә. Бик зур рәхмәт, котлыйбыз сезне кабаттан җиңүегез белән, яңадан яңа көтеп калабыз үзебезнең тамашаларда. Рәхмәт.